Бынан көп елдар элек Кара Орманда яшаган Буребай. Буребай бик изге күңелле булган һәм дә ул бик матур йырлаган икән. Урмандагы бөтә янлектар, коштар, йылы Буребайдың йырлаганын тыңларга яраткандар. Бүрене барыга ихтирам иткән, уның матур тавышына хокланган. Төлкебикә генә бер нәмә белән дәшмәгән икән. Ул нык хәйләкәр һәм көнсөл булган. Уга Буребайдың даны һич тә охшамаган. Һәм дә ул нисек тә булһа бул Буребайды акылга утырта әмәл дип уйлай башлаган. Шулай итеп, әгәр дә мин бул эште эшли алмаһам, исемем Төлкебикә булмай дип әйтә икән. Көне төне мәкер уйлап баш вата торгас, табылган тибының бер хәйләһе. Бер заман Буребай үзенең йырдан йырлап утырганда, Төлкебикә буның эргәһенә килеп утырган. Ул Буребайга якынлашып, уны зурлап, ике куллап күрешкән икән. Һәм дә булай дип әйтә: Буребай, һинең матур йырлавыңды бөтәһе лә белә. Мин дә бик яратам. Тавышың шундай көсле, моңлы. Ошо хәбәрне Айкызла ишеткән. Буребайдың бер генә тапкыр булһа ла миңа атап йырлаган ишетәм, кире ергә кайтыр инем дигән. Төлкебикә шулай дигән дә урман эсенә инеп югалган. Бер катлы Буребай быга шатланган да куйган. Төн еткәс, бүрегә Айкызы бик моңлы булып күренә. Ул аклан уртана сыгып, айга төбәлеп, үзенең иң матур йырын йырлай башлаган. Таң аткансы бер туктагы йырлаһа ла, Айкызы һаман шулай моңлы утыруын дәвам иткән. Буребай: Айкызына минең бул йырым охшаманы ахыры. Иртәгә тагы ла йырлармын дигән. Шул көндән алып бүре кыш тимәй, яй тимәй, Айкызына багышлап йырдар йырлай икән. Айкызы ергә төшмәй дә төшмәй. Кайһы бер көндәре уны болыттар каплап күрмәһә, Буребай хәсрәтенә ни эшләргә белмәй урман буйлап тегеләй булай сабып йөрер икән. Ә Төлкебикә быга тик куана гына икән. Шулай йырлай торгас, бүренең тавышы бөтәлә куя. Төлкебикә быга бик канәгать булган ди. Бер көндә килеп бүрегә: "Кара әле, һинең тавышың беткән бит. Тавышыңда аялган." Буребай олуыннан туктап: "Нимә эшләйек инде хәзер? Тавышын нисек һорап алайым кире?" дип әйтә икән. "Койрыгымдан һорайым әле" дип, койрыгын шайтып колагына куя икән Төлкебикә. Шаншайт торганда койрыгын болгап алган да булай дип әйтә икән: "Бына булды. Койрыгым миңа булай дип әйтте. Һин, Буребай, көн һайын йырла, ошо көндән алып көн һайын йырла дигән. Шул вакытта һиңа тавышың кире кайтыр дигән." Ә бүре быга ышанган һәм көн һайын утырып йырлай башлаган. Көн һайын йырлай торгас, уның тавышы ла, моңы ла беткән икән. Әзрәк вакыт үткәс, Төлкебикә тагы да килгән ди. "Туганкаем, әйдә бер көндә байрам үткәреп алайык. Һинең күптән урман халкы өчен йырлаганың юк" ди. "Бөтә безнең хайваннар, янлектар, коштар һинең йырдарыңны кагынгандар, шуга һине көтәләр икән." Буребай шатланып риза булган. Бөтә урман янлектәре акланга йыелган. Буребай уртага сыгып: "Тик хәзер инде ул янды ишетерлек итеп олы гына икән." Аптыраган янлектар куркып касып беткән. Иң беренче Төлкебикә һыбырткан. Буребай йырлап бетеп тирә-ягына караһа, берәү дә юк икән. Мактау һүзләре лә ишетелмәгән. Ул йөгереп янлектар эзләй башлаган. Кайһына килеп һүз куша ла өндәшмәй, баштарын басып түбән карап үтәләр. Тора-бара уның юлына тап булмас өчен әллә кайдан урап үтә башлаганнар икән Буребайды. Буребайдың быга бик нык асуы килгән. Шуннан бирле ул усал холыклы, йырткычка әйләнгән. Тик һаман үзен иң шәп йырсы дип уйлап, Айкызын сакырып төн уртаһы иткәс, бетмәс йырын һуза икән. Бына шундай әкият, охшанымы? Әйе! Рәхмәт Илшат агай, матур итеп һөйләнең. Достарым, төлке һымак булмагыз. Башкаларга тик яхшылык кына эшләргә тырышыгыз, яме? Ә хәзер инде хушлашайык.